Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Eğer de televizordan birer nindi künçüğüş illerin qarasan, Müslüman illerini qarasan, anda artta fonda gel bir tavuş yankırap tura. Azan tavuşu. Şuşu azan tavuşundan indi anlarga bola sen özüңнең Müslüman ilinde ikeninni. Hem nindidir bir turistik meselen bir tapşırı işlense, hiç şeksiz şuşu azan tavuşun көрсәтергә, аны ишеттерергә тырышалар. Шуннан да азан дигән әйбер ул мөселманнар белән бик нык бәйле. Һәм ул бәйле без татарлар белән дә. Мәсәлән, татар авылы нәрсәсе белән билгеле? Ул билгеле үзенең азан моңы белән. Әгәр дә азан әйтелмәсә, татар авылында әйтик, манарадан яңгырамаса шушы азан, моны мөселман авылы дип, татар авылы дип әйтеп тә булмый. Хәтта ничектер шушы азан булмаса авылда, кешеләре дә аның ничектер караңгырак, тәрбиесезрәк кебек тоела. Шуңа күрә дә, әгәр дә без шушы авылның яки бер шәһәрнең мөселман икәнен күрсәтергә теләсәк, анда азан яңгырый дип әйтәбез. Азан нәрсә соң ул? Азан ул намазга чакыру. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям килгәчтен беренче елларны ук барлыкка килми. Мәсәлән, Мәккә шәһәрендә дә азан булмый. Хәтта ул Мәдинәгә күчкәннән соң да беренче көннәрдә булмый әле азан. Мәдинә шәһәренә күчкәннән соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыр өчен махсус бер бина салырга ниятли. Аны мәчет дип атыйлар. Мәчет салганнан соң кешеләрне намазга чакырырга кирәк дигән бер вазгыять тула. Һәм дә инде кешеләр тәкъдим итә башлыйлар. Әйдәгез чаң сугыйк диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, булай христианнар эшли, безгә килешмәс ди. Әйдәгез ут ягыйк ди, булай мәҗүсиләр эшлиләр ди. Әйдәгез быргыга кычкыртабыз ди, булар яһудиләр эшлиләр ди. Алсаң нишлибез соң дигәчтен берникадәр вакыт пауза алына. Һәм бер сахаба икенче көнне килеп әйтә: "И Расулаллаһ, мин төштә менә шушындый сүзләрне ишеттем" ди. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар азан тавышларын әйтеп күрсәтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Менә шушы булыр безнең намазга чакыруыбыз" ди. Бу синең тишеңгә Җабраил алейхиссалам алып килгән азандыр бу ди. Ягъни Алладан бу ди. Гомар радиллаһу анһу әйтә: "И Расулаллаһ, мин дә шуны ук төштә күрдем" ди. Ягъни нәкъ шушы сүзләрне ике кеше тишендә күргән була. Шушы көннән азанны әйтә башлыйлар мәчеттә мөселманнарны намазга чакырыр өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Шушы азанны өйрәтегез Билалгә" ди. Билал дигән сахабага каратынды. Радиллаһу анһу. Аның тавышы көчлерәк ди. Һәм шулай итеп, шушы Билал радиллаһу анһу ислам динендә беренче мәзин булып китә. Галимнәр әйтә, азан намазга чакырып кына калмый, ә шулай ук безнең өчен бер шифа дава да икән. Мәсәлән, кеше авырып китсә, аны 7 азан белән эшкерәләр. Сихер эләксә, шулай ук 7 азан белән эшкерәләр. Әгәр дә хәтта ут чыкса да, азан әйтеп үзеңне шушы уттан саклап була икән. Берәр афат килсә, бәла каза килсә, шулай ук азан әйтеп шушы афаттан, бәла казадан кытылалар икән. Ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр, шушы азан ул шайтаннарны куу чарасы булып тора. Ни өчен без яңа урында азан әйтәбез? Мәсәлән, фатир алгач яки берәр йорт салгач. Чөнки бу урын яңа урын бу. Монда мөмкин яшәргә шайтаннар, җиннәр. Яки бу урында мөселман кешесе яшәмәгән, Коръәнне, динне, намазны белмәгән, тәһарәт гыселне белмәгән, шайтан ияләшкән бу урынга азан әйтеп, монда мөселманнар килгәнен, хәзер монда шайтан, җингә урын юк икәнен без шулай аңлатабыз. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук инде азан әйтелә. Мәсәлән, әгәр дә кеше әле генә дөньяга килсә, балага без нишлибез беренче чиратта? Колагына азан әйтәбез. Уң ягына һәм сул ягына без аның камәт әйтәбез. Монда берәр инде хикмәт юкмы икән? Әлбәттә бар. Шушы дөньяга килгәннән соң динебездән белгән беренче әйбер безнең ул азан. Ул безнең фитри иманыбыз. Ул безне фитри халәткә кайтара. Һәм әгәр дә кеше авырып китсә, яки җин, шайтан аңа керсә, менә шушы азан әйтеп, аны элекеге чиста фитри халәтенә кайтаралар. Шундый бер хәл була, элекеге вакытта шахта кебек бер мәгарә кебек җирләр була. Шунда кешеләр инде үзләренә кирәкле байлыклар табалар. Әмма кергән бер кеше аннан авырып чыга. Шунда бер галим әйтә,
сез анда кергәчтен азан әйтегез ди. Азан әйткәннән соң кешеләр авырмыйча сау-сәламәт шунда эшли башлыйлар. Шуңа күрә дә әгәр дә мәсәлән берәр нинди буш урынга килсәң, табигатьтә хәтта мәсәлән урманда, кырда куна торган булсаң, я булмаса шундый бер мәгарәләргә керергә туры килсә, шулай ук азан әйтергә тырышырга кирәк. Азан әйткән кешенең мәзиннең дәрәҗәсе гаять зур икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бер сахабәгә киңәш итеп, әгәр дә син ди халкың өчен берәр нинди файдалы эш эшлисең килсә, саваплы эш эшлисең килсә, шул халыкның мәзине бул ди. Ягъни азан әйтеп аны намазга чакырды. Аны булдыра алмасаң имам бул ди. Ягъни имам икенче урында бара, мәзингә караганда. Һәм кыямәт көнендә дә мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче булып шушы сүз бирелә Билал дигән мәзингә радиллаһу анһу. Аны дигә өстенә бастырып, өстенә җәннәттән чыккан матур-матур киемнәр кидереп, азан әйтергә боералар. Һәм шушы азан тавышына бөтен мөселманнар аның янына җыела. Айрым Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәте шушы урынга килә. Менә бу кыямәт көнендә дә азан билгесе белән без мөхтәрәм кардәшләр барабыз киләбез икән. Кызганычка каршы бүгенге көндә азанны яратмаган кешеләр дә бар. Иртә белән уята, якларга бирми, каты кычкыралар дип, татар кешеләр дә хәтта зарлана. Ә бит менә шушы азан тавышы, аларның иләренә үтеп кергән шушы моңлы Аллаһы Тәгаләнең хикмәтле сүзләре аларның җаннарын, тәннәрен, иләрен чистарта икән. Менә шуны аңлап бетермиләр. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.